TMTV. Сәлем татар эстрадасын яратучы дуслар. TMTV каналында әлеге минутларда иң яхшы җырларны һәм җырчыларны берләштереп торучы музыкаль каймак хит парады башланды. Аның алып баручысы мин, Рамил Шәрәфиев. Шушы көннәрдә генә автомобиль көнен бәйрәм итәләр икән. Шуңа күрә мин сезгә җырчыларның нинди машинада йөрүен сөйләргә булдым. Кызыкмы? Киттек. Музыкаль каймак хит парадында өр-яңа исем Мурат Гайсин. Синең өчен дип аталган җырына төшерелгән клип белән ул музыкаль олимпның 10нчы позициясенә урнаша. Клип бик кызыклы, әйдәгез бергәләп карыйк. Şın süyüleri Sinağına canım yanıp güyüleri Sinağına minem yıklas şın süyüleri Kışta yaşıp kaytıp yanlara Sulaşalam Durmuş yıllarında menge yeneşe kalam Senin işini yaşayım Sindi sulaşalam Durmuş yıllarında menge yeneşe kalam Xuday tigizi gıverine Singa min rahmetine Tigverge baxetine Mehabetim sinu minga bikte kadirli Singa min rahmetine Tigverge baxetine Mehabetim sinu minga bikte kadirli Singa min rahmetine Tigverge baxetli Mehabetim sinu minga bikte kadirli Singa min rahmetli Tigverge baxetli Mehabetim sinu minga bikte kadirli Mehabetim sinu minga bikte kadirli Bikte kadirli Гөлназ Илсур Шәрипҗановлар BMW машинасында җилдерә икән. Илсурның стажы 10 ел, ә менә Гөлназ руль артына ашыкмый. Шәхси шоферым бар дип елмая гына ул. Елмаегыз, Шәрипҗановлар бүген сез иң нәррәтендә. Нәрсәдер оныттым. Мине поезд bir сәгатьтән. Съемкаларны бүген кич башлыйлар. Перловка. Перловка холодильникта. В смысле?
Sen şunda ihtibarsız İlsur. Мен сиңа одна boyu söyledim. Gali abanın съемкалары деп. Tertipli bul, iyi mi? Пока. Мен вообще-то Перловка турында. Yüreğinin kaynarlığın bölüp verem bugün singada. Төссіз болған яшәуләрен синнән башка дөньяда. Синнен başka көк yüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanmay. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнен başka көк yüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanmay. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Yüreğinin saf hislerin kabul etsin taplanma. Шәшкәләрнең бәйләмнәрен кабул итсин ташлама. Синнен başka көк yüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanmay. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнен başka көк yüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanmay. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Bir-birimiz bulmayın. Yaratan bir deşüllerin tügel hiç de başkağa. Шын мәхәббәт кичергәннәр барыберне ярата. Синнен başka көк yüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanmay. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Sinden başka gökyüzünde ayda başka yıldızlarda balkıp yanmay. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Синнән башка, йолдызлар да башка, синнән башка, ай да башка. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка. Синнән башка булмый. Синнән башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребезсез булмай. Снято! Yigitlar, qizlar, zo'r rahmat barizg'ana. Пока-пока. Пока-пока. Сигезенче урын һәм биредә Илшат Яппаров урнаша. Синсез үтә гомер җырына төшерелгән клип Илшатка уңыш алып килерме юкмы анысын вакыт күрсәтер. Ә менә сезгә аның клипын күрсәтәм. Карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Алло, сәлам. Алло, привет.
привет. Хәлләрең ничек? Минем хәлләр шәп. Үзең ничексең? Яхшы. Сиңа әйтер сүзем бар. Хәзер киләм. Көт. Мин сине яратам. Яраттым һәм яратачакмын. Син минем мәңгелек мәхәббәтем булып калачаксың. Ләкин без синең белән бергә була алмыйбыз. Ничегрәк шушы той хатын тапшырырга икән? Сәлам. Хәлләрең ничек? Яхшы. Синең яраткан чәчкәләрең. Матур. Син матур. Киттекме? Nigahlı bu yazılar Bıyılı sipmeyi nazılar Elle indi seni kilmegeniga Yollarına varayım Yaşımı tıya almayayım Seni sızılım rikayım Utkaniga Yollarına varayım Yaşımı tıya almayayım Seni sızılım rikayım Utkaniga Bilemsin de meni Üzülüp suyganini Gözleringde sağış yağılar O'zini ham tanımaysan Niga yozalaysan Suyamidi ipakchi tog'inda O'zini ham tanımaysan Niga yozalaysan Suyamidi ipakchi tog'inda Seni suyib to'yimam Mahabbatdan o'zimam Meni suygan yorlar bo'lsa-da Sabrlig'im yetar Ko'nglim seni kutar G'umrgayim senisiz o'tsa-da Sabrlig'im yetar Ko'nglim seni kutar G'umrgayim senisiz o'tsa-da Senisiz g'umrgayim o'tsa-da Сезне безнең туебызның кадерле кунагы булырга чакырабыз. Зур ихтирам белән сезне көтеп Айнур һәм Айгөл. Бәхетеңне тапкансың, бәхетле бул.
Айдар Рақипов көннән-көн популярлаша бара дисәм, барыгыз да минем белән килешер. Шулай бит. Соңгы арада җырчы берничә хит җыр чыгарга өлгерде, аңа өстәп концертлар, клиплар, әфәрин Айдар дип кенә әйтәсе килә. Ә машина йөртүгә килгәндә Айдар бүгенге көндә җәй яулы. Тимер атны кәефкә карап алыштырып торам. Чөнки көндә таксида йөрим дип шаяртып кына алды ул. Бүген Айдар популярлар рәтендә 7нче урын яулый. Yazar idim kuşlar kanatına, sağnığımda seni üzülüp. Qarab qaldım kuşqaylarning nişik, oşab ketganlarin tizilib. Ağım suları bulsa salır idim, sağınıpla seni kütkenni. Yazar idim kuşlar kanatına, sensiz nişik ömür o'tganin. Şilge siler idim sirlerimni, to'xtat alsam agar iskanni. Tinglar idim şişme munlarına, ko'rgan chaqda parlar o'tganin. Ağım suları bulsa salır idim, sağınıpla seni kütkenni. Yazar idim kuşlar kanatına, sensiz nişik ömür o'tganin. Saatlerinin kumu bular idim, to'xtat alsam agar vaqtni. Oq bulut qog'ina yazar idim, yoza olsam agar yozmishni. Yazar idim kuşlar kanatına, sensiz nişik ömür o'tganin. Sensiz nişik ömür o'tganin. Анастасия Макарова 2 елга якын машина йөртә. Нинди машинада йөргәнемне official исем килми диде ул. Ә яраткан маркам Mercedes дип җавап кайтарды. Моннан чыгып Анастасия Mercedes'та йөри дип фаразлый алабыз. Хәер, нинди автомобиль булса да булсын. Иң мөһиме юлларда исен сау йөрсен һәм хәзер үк безнең өчен җырласын. 6нчы урын экраннарда.
Soqina qoldim Jäge jil to'zdirgan shashingga Hislarga boyirib ulgurdim Bu yo'li tugilma shashilma Jonima qo'g'ilib yangadan qo'bilib Topildim deganda yo'g'oldim Yurakka boyirib sog'ishdan boyib Dunyoning shidini yo'l oldim Dunyoning shidini yo'l oldim Soqina endashdim So'zlardan ernilga bir tutam Aytilmay qolgani mangulik Men seni harmonda yaratam Jonima qo'g'ilib yangadan qo'bilib Topildim deganda yo'g'oldim Yurakka boyirib sog'ishdan boyib Dunyoning shidini yo'l oldim Dunyoning shidini yo'l oldim Jonima qo'g'ilib yangadan qo'bilib Topildim deganda Yurakka boyirib sog'ishdan boyib Dunyoning shidini yo'l oldim Dunyoning shidini yo'l oldim Soqina qoldim Гүзәл Уразова һәм аның үзелде аралар җырына төшерелгән клибы бүген почетлы 5-нче урында урнаша. Мин шәхсән бу җырны бик яратам. Шуңа күрә озак сөйләп тормыйча сезгә дә тыңлатыйм әле. Гүзәл Уразова, карыйбыз. Девушка, давайте подвезу. Üzüldü aralar, yürekte yaralar. Yanadan yalgarga, nindi son şarabar.
dur bir jörüm Köngülim türünde üzüldü bir kılım Yıllar kürgen araga Sinalarga karama Şu yaratu canımda Alıştırmam yağa Sınamak yazmışını Düzedik yalğışını Yalğızı yaşagan Kuşlarda sağışlı Sınamak yazmışını Düzedik yalğışını Yalğızı yaşagan Yıllar kürgen araga Sinalarga karama Şu yaratu canımda Alıştırmam yağa Yıllar kürgen araga Sinalarga karama Şu yaratu canımda Alıştırmam yağa Üzüldü aralar Yürekte yaralar Üzüldü aralar Yürekte yaralar Әрем әші deyip жырлаушы Хайретдиновлар Honda маркалы машинада йөри. Рамилнең стажы 12 ел, хит-парад катнашучылар арасында рекорд дисәң дә була. Рамиләнең машина йөртү таныклыгы да, машинасы да, машина йөртү теләге дә юк дип җавап кайтарды Рамил. Миңа калса тимер атны йөртү ул ир-атлар эше дип истәде Рамилә. Килешми буламасың? 4нче урын һәм Хайретдиновлар. Карыйбыз. Jile katışır misin? Düşen şaban bılında Siygen yarım vəqdə birdi Üzü kilmi xamanda Eşi ermeşir Şu ermiye eşi Yirken haman yüreğimi Erniden ye ekşi Eşi ermeşir Şu ermiye eşi Sizin kıydada gülüşür Dağda idemi ekşi Yükümlü kara şeşleri Bildiğinden uzak gitken Yerinler şiyelerden Kızarıp ışıp jitken Eşi ermeşir Şu ermiye eşi Yirken haman yüreğimi Erniden ye ekşi Eşi ermeşir Şu ermiye eşi Sizin kıydada gülüşür Dağda idemi ekşi Ufukta şafak olsun Ketken minutlar jitken Şeşlerini şeşke beyleşir Meyleşer vakit jitken Eşi ermeşir Şu ermiye eşi Yirken haman
Беренче шикне бүген Зарина Асылкаева башлап җибәрә. 6 еллык стажы булган җырчы кыз BMW маркалы машинада йөри. Машина йөртергә бик яратам. Йөргәндә ләззәт алам. Ял итәм дип серләште җырчы кыз минем белән. Ә хәзер ул җырлый, йөгереп кенә. Карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Назлы язның матур бер көнендә кинәт кенә килдең каршыма. Күз карашың синең шул мизгелдә йөрәгемдә яндырды утлар. Йөгереп кенә килер идем янарыңа, көттереп торма мине син чакырсаң. Арабызда булган Hiç kın yalğız bulmağandır bit Künlərgə nə anlatır ikən mingə Kün senin suratın əzlimən Sular hava qəbəksin kirək Hüzəgimə üttə күз qarашın Kilbəğərəm bu minə tərək Yedərək kənə gelir idim yanarına Kütərіп durma mini sin çakırsan Arabızda Hiç kın yalğız bulmağandır bit Kimlərgə nə anlatır ikən mingə Бары bir neçə günə gün ötməsə Min seni əzləb tabarman bil şunu Bir күрешү mizgili yürəgimə Söyü barlığına birdi ışanış Yugurub kənə gelir idim yanarına Kütürüb durma mini sen çakırsan Arabızda bulğan Hiç kın yalğız bulmağandır bit Kimlərgə nə anlatır ikən mingə Yugurub kənə gelir idim yanarına Kütürüb durma mini sen çakırsan Arabızda bulğan Hiç kın yalğız bulmağandır bit Kimlərgə nə anlatır ikən mingə Arabızda bulğan Hiç kın yalğız bulmağandır bit Big zor rəhmət Бу музыкаль каймак хит парады һәм без хит парадыбызның икенче урынына да килеп җиттек. Бирдә барыбызга да таныш Марсель Вагизов урнаша. Яшисе килә җырына төшерелгән клип күпләрнең күңеленә хуш килде. Кызыклы сюжет, яхшы режиссура, шәп актерлар һәм Марсель. Шуңа күрәдер Марсельне лидерлык исеменнән бер генә баскыч айырып тора. Марсельгә уңышлар телибез һәм клибын бергәләп карыйбыз. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Bu tırmışda biz yaşaybiz yaxşığa yura Qaygılarını tırışabız üterge ura Tik bir yazılgan yazmışını bulmuş ul alda Belki
яшәргә кирәктер Аллаһтан сорап. И Раббим, барыбызга узын гомер бирсәң иде, сәламәтлек бирсәң иде. Иманымны саклап, ümitlerini aklap, bu dünyada yaşayısı kile. Бәхет шәмнәрен кабызу җиңелдән түгел, әле яна, әле сүнә кешедә күңел. Югалтулар табышлары аралаш килә, кайгыны да шатлыкны да соңгысы димә. И Раббим, барыбызга узын гомер бирсәң иде, сәламәтлек бирсәң иде. Иманымны saklap, ümitlerini aklap, bu dünyada yaşayısı kile. Cennet kapkalarını aşa imanlı adam, Jirin ıcmaq bulur idi saklansa adam. Sağışlarda sabır itir tapsinem elin, Şadlıklarda şükür itir bulsun gamelin. Rabbim, barыбызга узын гомер бирсәң иде, сәламәтлек бирсәң иде. Иманымны саклап, ümitlerini aklap, bu dünyada yaşayısı kile. Bu dünyada yaşayısı kile. Birinchi o'ringa Elmir Ziyangirov o'rnaша. Elmir barasының да burnini шиертті битәле. Stajı 17 yıl yurgan mashinasi Kia Cerato, xiyaldagысы BMW X6 markасы. Һәм бүген ул абсолют лидер. Әйдәгез сүзне җиңүченең үзенә тапшырыйк. Birinchi o'rin синдә, Эльмир. Min senin төсілі, ярсы йөрәкләр язлардай хисле. Туя йөрәкләр, туя ул мәхәббәт дигән иң якты хисне. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, bütün җиһанга сөйгеләшеп. Син минем бәхет, мин синең бәхет. Тора зур юллар, ерактан дәшеп, яшик сөенеп, яшик шатланып, bütün җиһанга сөйгеләшеп.
Бергә булганда дөнья түгәрәк Сүндерми тотыйк сөю учагын Гомер буена бергәләп Син минем бәхет, мин синең бәхет Тора зур юллар, ерактан дәшеп Яшик сөенеп, яшик шатланып Бөтен җиһанга сөюләшеп Синең җаның сөю хисләрем нурлардай якты икебез өчен көтеп алынган уртак таң атты Син минем бәхет мин синең бәхет Тора зур юллар ерактан дәшеп яшик сөенеп яшик шатланып Бөтен җиһанга сөю беләшеп Син минем бәхет, мин синең бәхет Тора зур юллар ерактан дәшеп яшик сөенеп яшик шатланып Бөтен җиһанга сөю беләшеп яшик сөенеп яшик шатланып Бөтен җиһанга сөю Юлларда исән-сау йөрегез дигән теләкне җиткереп, мин Рамил Шарафиев сезнең белән сау булашам. Сез иң яхшы җырларны һәм җырчыларны берләштереп торучы музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Алга таба да TMTV каналы белән бергә булыгыз. Чао.